Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган автор, башкаручы, продюсер, Татарстаннан атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Сәрвәров. Рөстәм әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Рөстәм әфәнде, әңгәмәгә керешеп киткәнче мин берникадәр үземнең менә яшьлек елларыма кайтып киләсем килә, чөнки аның күпмедер өлеше нәкъ менә сезнең Минекенә дә сезнекенә кайтканчы. Чөнки аның күпмедер өлеше менә сезнең иҗатыгызның башлангычы белән бәйләнгән. 80-нчы еллар ахыры узган гасырның 90-нчы еллар башы Казан дәүләт университетында укып йөргән вакытлар, тулайтыракта яшибез. агызыгы вакытлар. Агызыгы вакытлар, шундай дөнья кайнап торган вакыт, бүтән мәгънәсендә, бүтән юнәлештә дә, дип әйтик, иҗатта да, сәясәттә дә, иҗтимагый тормышта да бүлмәдән бүлмәгә кунакка йөршәбез бит инде тулайтыракта. Менә кайсы гына ул чорда хәтеремдә, кайсы гына бүлмәгә керсәң дә, разведкага тыгылган бүтән җиһаздан Рөстәм Сәрвәровның җырлары ишетелә дип әйтсәм ялгыш булмастыр. Бигрәк тә кызлар бүлмәсендә. Ул вакытта чыккан аудиокассеталар, ның тышында фотография белән әле ул вакытта кап-кара мыеклы, кап-кара чәчле гитара тоткан Рөстәм Сәрвәров дигән әле безгә бик үк таныш булмаган яшь егет менә шундый матур-матур җырлар башкара торган иде. Менә минем яшьлегемдә сезнең иҗатыгызның башлангыч чоры шулай истә калган. Әле мин сезнең берничә җырыгызны үзешчән студентлар коллективында башкарып та йөрдем. Анысы өчен аерым рәхмәт. Менә сезнең өчен ул чорлар 80-нчы еллар ахыры, 90-нчы еллар башы сезнең күңелегездә ничек истә калды ул? Нинди матур хатирәләр белән, бәлки алар арасында күңелсезләре дә булгандыр. Ул вакытта бит ничектер ирек бирелде бит инде. Мәсәлән, ул шундый агызыгы дип әйтеп киттек бит, шундый Горбачевның үзгәртү җилләре һәм башкалар ул вакытта, мәсәлән, ничектер кем нәрсә эшлисе килә, кем нәрсә җырлыйсы килә, ничек җырлыйсы килә, шундый рөхсәт булды дип әйтмим, рөхсәт булмады, ләкин рөхсәт сораган кешесе дә юк иде. Без инде үзебез җаныбыз нәрсә тели, күңел нәрсә әйтергә тели, шуны җырларга тырыштык һәм ниндидер яңалык кертергә тырыштык. Чөнки һаман бер урында таптану, Брежнев заманнары бит инде, теге ул теге көнкүрештә дә һәм башка сәнәгать теге ниләрдә дә теге тукталыш булды бит инде дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә ул вакытта без рәхәтләнеп, күңелдән чыккан бөтен җырларны, теләкләрне башкарып, ничектер халык белән бер дәрәҗәдә әйтмим, ничек дип әйтергә кирәк. Халыкка нәрсәдер җиткерәсе килде инде. Мәсәлән, ул вакытта менә мин теге минем исемем теге Женечка дип нитек бит Мәхмүд Хөсәйннең сүзләренә мин аның үзенең кайбер нәрсәләрне өстәп инде. Ул вакытта бит инде татар теленә шулай бик Казанда сөйләшергә дә ялалар иде. Мәсәлән, кызлардан сорыйсың, исемең ничек? Гуля, Валя, там, менә шушындый шуларны кертеп, без үзебезнең шундай темага җырларны чыгардык та, шуннан соң мәсәлән концерттан соң инде кызлар инде Гуля түгел Гөлнар Амин абый дип килеп исәнләшә торганнар, әйтә торганнар. Ягъни монда инде ниндидер менә биялеп торган суның ургылып агып киткән чоры кебек булды. Шулай ул вакытта. Авырлыгы истә калдымы аның, әллә яшьлек белән андый хатирәләр юкмы инде? Авырлыгы булдымы аның? Авырлыгы да булгандыр инде, булгандыр түгел булды инде, чөнки бит җиргә кирәк, ул вакытта бит гостиницалар юк, кафе, столовойлар юк. Ничектер барыбер кешедән ничек каршы алырга мөмкин, каршы алмаска мөмкиннәр дигәндәй, шуңа күрә ничектер көнкүрештә авырлыклар булгандыр. Ләкин алар сизелми. Чөнки без яшь, без теге энергияле, теге бигрәк тә шушы тамашачы шулай сөеп, теге яратып каршы алгач, ул тагында күп көчләр бирә дигәндә, тагында иҗат итәргә һәм башкаларга ничектер этәргеч бирә тагын. Безнең халыкта шундый мәкаль бар бит, табышмак комбайн турында. Урас уга җилгәрә үзе тиеп җибәрә дип әйтә. Нәкъ менә шушы табышмактагы комбайн кебек, сез дә үзегез шигырьләрен язасыз, үзегез көен язасыз, үзегез музыка уен коралында уйныйсыз һәм үзегез башкарасыз. Ягъни менә теге заманча сүз белән әйтсәк, бар жанры дип әйтәбез, автор башкаручы бар жанры. Менә бу жанр
бүгенге көндә ни хәлдә? Һәм сез иҗат итә башлаган чор белән чагыштырганда үсешкә барамы, әллә инде бу ниләр торгынлыкка килеп терәлдеме? Минем карашка торгынлыкка, чөнки беләсезме, менә бар жанрында социаль ничектер менә шундый темаларны күтәреп чыгарга кирәк иде. Ләкин менә хәзер күбрәк ничектер үз эчендә гадирәк темалар, гадирәк әйтәсе килгән сүзләр юк кебек, ничектер яшьләрдә бар, ләкин һаман шул сикереп биюгә кала. Ничектер ул тәрбия бию, халыкның телен, милләтен саклап калу. Менә шушы ничектер авыррак, югарырак темаларны алырга иде, алсалар иде дип әйтәм инде. Ни өчен менә бу торгынлыкка килеп керде? Чөнки социаль темаларга минем уйлавымча бүгенге көндә дә әле безнең җәмгыятьтә җирлек бар, проблемалар җитәрлек. Ул тагын да күбрәк. Тагын да бәлки күбрәктер, әйе. Ни өчен аны менә җырлаучылар сәхнәдән җырлаучылар кимеде дип әйтәләр, юк дәрәҗәсендә. Шул менә моңа сәбәп нәрсә микән? Цензурамы, ниндидер бер таләпләр арттымы бездә бу җырларга карата? Таләпләр әзрәк катырайды инде. Ул авырайды дип әйтергә кирәк, чөнки курку хисе бар, саклану хисе табый, саклану хисе дә бардыр кешедә, мәсәлән, әйтәсе килгәндә, кайберәүләр инде ашхана бүлмәсендә генә әйтәләр дигәндәй, халыкның менә шушы анасы уй фикерләре күбрәк акча шөйгә кайтып каладыр. Чөнки бит инде мәсәлән андый социаль шундый җырлар ул кадәр теге кешене алар белән акча шапыладыр дип уйламыйм. Ихтыяҗ ул кадәр зур түгел. Ихтыяҗ ул кадәр зур түгел. Шуңа күрә күбрәк хәзер яшьләргә бер нинди теге уйларга мәҗбүр итми торган, ике сүздән торган җырлар белән халыкка тизрәк кирип була һәм күбрәк акча шапыладыр инде бәлки. Менә гитара уен коралы безнең татарлар өчен инде ул теге артык аеруча хас уен коралы булмаган элегелектән. Шулай бит инде. Без үзебездә кичкенәдән авылда гармон, баян, тальян тартып үстеләр. Хәзер дә инде ул шулайрак. Инде шәһәр җирләрендә күбрәк шул мандолина уйнаганнардыр инде татарлар күбрәк, фортепиано бәлки мәйеме. Гитара ул безнең өчен күпмедер дәрәҗәдә генә түгел, күп дәрәҗәдә ят уен коралы иде. Менә сезнең авылга, сезнең кулга гитара ничек килеп керде ул? Аның тарихы бик кызык дип әйтергә була. Мин беренче мәртәбә уйный башлаганда, миңа дөресен дә әйтә торганнар, гитара белән татар җыры уйнап буламыни ул? Ташлайын юк-бар белән шөгыльләнмә дип. Минем апа табып бирде аны, минем абый армияда үзенең иптәш малайларыннан сорап, армиядан хат яза торганнар, аккордларын күрсәтеп, теге струнаны ясап, сызып, шунда аккордлар дип, мин хат аша өйрәндем нәшәттәреп, теге гитараның аккордларына басарга өйрәнергә инде. Шуңа күрә, ләкин ул хәзер киң таралды, яшьләр уйныйлар, чөнки ул бик җайлы, аркаңа астың, чыгып киттең дигәндәй, үзең җырлыйсың, үзең уйныйсың, анда төрле теге аның ниләре шулай бик күп мөмкинлекләре гитараның. Шуңа күрә ул яшьләр күңеленә тизрәк кирип була. Һәм әйтәсе килгәнеңә менә шу бар юнәлешендә үзеңнең бөтен хисләреңне, бөтен әйтәсе килгәннәреңне гитара белән мәсәлән җиңелрәктер дип уйлыйм. Мәсәлән баян белән бит инде ничектер баян белән моңлы көйләр йөрәккә керә. Гитара белән инде син менә шундый дип менә шушы үзеңнең хисләреңне гитара телләре, гитара кыллары аша әйтергә ничектер үтемлерәк кебек миңа калса. Яңадан кайтыйк әле менә бу социаль җырларга. 90нчы еллар башында бит инде үзегез әйтмешли, аларга киртә юк иде. Авызны ябып куймадылар, кулга сукмадылар. Кем ничек теләде, ничек җырлыйсы килде. Менә социаль җырларга темаларны сез үзегез кая ничек таба идегез? Ул шулай менә урамда да күренә, ул трамвайда да, троллейбуста дигән мин берсе менә шул теге взяточниклар дигән җыр бар бит. Ришвәтчеләр була. Ришвәтчеләр. Аны икесендә киттем, чөнки кайберәүләр әле ул вакытта инде аңламыйлар ришвәтчең нәрсә икәнен. Шуңа күрә халыкка барып җитсен дип, мин тигесендә кулландым, мысында кулландым. Аңласыннар өчен инде. Ришвәтче анда менә анда бит әле шуның белән бетә дә, теге әти, әни, әби, бабай тәрбиясе дип
яхшылыкка да, бала начар булса да, әтияне әби бабай тәрбиясе ул яхшы булса да. Ул, мәсәлән, трамвайда шунда кайтканда берсендә, ул вакытта бит әле машиналар юк. Шунда бер әбиң үзе басып тора, малайын утырткан, малайында 10 яшьлек, инде ират дип әйтергә кирәк инде. Утырып алам, менә күренеп тора инде, ул балан шул кадәр иркәләү, бала инде рәхәтләнеп, әбисенә приказ гына биреп тора, әмер генә биреп тора. Шуңа күрә менә шулай берне күреп, һәм анда башка әйберләр дә килеп чыкты инде. Ничектер кайту белән менә шушы җыр туды. Әти, әни, әби бабай тәрбиясе дип. Яхшылап тегенче ничек дип әйтергә кирәк. Бала ничек дип үстерергә, дөрес тәрбия бирү барыбер шушы гаиләдән бик зур тора бит. Шулай. Жанр дигәннән безнең бит инде гадәттә татарда, эстрадада попса дибез инде, попса жанры өстенлек итә. Шул ук рок, джаз анда, башка жанрлар, алар ничектер шикләнгән күләмдә аларның тамашачылары да һәм шикләнгән күләмдә башкаручылары да. Әйтегез әле, менә бу жанрларның ничектер менә шулай аз күләмдә булуы, ул безнең халыкны, тамашачыны бу жанрларда тәрбияләп җиткермәүдән киләме? Әллә инде безнең менталитет шундай попса? Ул бездә генә түгел бит. Ул гомумән дөньяда да дип әйтергә кирәк. Чөнки мәсәлән Россия күләмендә дә попса битне беренче урында тора. Россиянең мәсәлән безнең һаман хурлыйлар инде, үзебезнекеләр дә бик каты, татар эстрада, мәсәлән Россия эстрадасы бик чирак китмәгән. Әллә кая китмәгән дип әйтәсе килә. Аларның теге качественный, алар әйбәт булсын өчен, аның ничектер мин әйтеп киткәнем бар. Безнең әйбәт шундый музыкантлар, звукозапись студиялары кирәк. Мәсәлән, Казакстан үзенең ул проблемалар хәл итте. Мәсәлән, ул үзенең кешеләрен, егетләрен, кызларын дигәндәй Европага укырга җибәрделәр. Алар Европада укып кайтып, Казакстанның эстрадасы бик югары дәрәҗәдә хәзер. Аларның студия звукозапислары бик югары дәрәҗәдә. Анда мәсәлән, Мадоннаның пультына кайттылар алар. Мадонна пультында яздырам дип, ул аның икенче төрле артистлар килгәч тә хисләре дә икенчедер. Һәм инде анда мәсәлән бер аранжировка 5000, 10000, 15000 доллар тора. Аның хакы да кыйммәт, ләкин ул аның сифаты да әйбәт. Сифат та бөтенләй икенче. Шуңа күрә менә безнең бүгенге көндә безнең инде яздырылык зур дәрәҗәдә студиябыз гомумән юк хәзер. Бер нинди теге шул кухняда, тегендә монда аерым гына шундый студиялар бар. Менә бөтен мөмкинлекләрне ача алырлык, шундый югары дәрәҗәдәге студияда анда эшләүче кешеләр дә юк аны. Студия юк дигәннән, моны эшләү өчен нәрсә? Бик зур чыгымнар кирәк һәм чыгымнар кирәк. Һәм теләк кирәк. Һәм теләк кирәк. Теләк барыбер монда хөкүмәттән башка эшләп булмый. Эшләп булмый бүгенге көндә, чөнки мәсәлән аның бик күп төрле политик яклары да бар, мондый яклары да бар, финанс яклары да бар. Ләкин бездә республикада андый гына акчалар бар. Мәсәлән, шул ук үзгәреш җиленә киткән акчаларны шунда түкәргә дә буладыр, һәм инде ул әллә качан үзен аклаган булыр, һәм инде безнең теге ул үзебездә калыр. Мәсәлән, алар киләләр, уйлар да үзләренә алып кайтып китәләр, ә монда инде әгәр дә шушы акчаларга әйбәт студия ясап, үзебезнең егетләребезне, кызларны укытып кайтарып, шушы студияны җәелдергән чиракта, хәтта Мәскәүдән дә килеп язылырга мөмкинлекләре бар. Мәскәүдән дә килеп язылырлар. Ну, кайбер шундый бик артистлар, например, мәсәлән, София Раттары һәм башкалар үзләре дә Европада язалар. Кемнең мөмкинчелеге бар, алар Европага барып язып калалар. Филипп Киркоров та шулай. Мәсәлән, Мәскәү артистлары кемнең мөмкинчелекләре бар, алар шулай хәтта чит илгә барып яздыралар. Нәрсә белән чит ил алдырасың? Ул техника бит инде шулыктыр бит инде, ул Европада да шулык яздыра торган техника. Алсалар Мәскәүдә дә шулык техника бит инде. Түгел шу, аларның инде ничә еллар күпме тарихы бар, алар инде шул әйбергә килделәр. Аларда тәҗрибә зур, һәм инде аларның мәктәпләре, школа дип әйтәләр бит инде, шушындай инде ничә еллар ул бар. Бездә ул юктан бөтенләй юк, һәм шуны юктан бар итәргә дигәндәй, аның бик авыр. Аның үзенең школасы, үзенең мәктәбе булырга тиеш. Шушы яздыру студияларының эшләүчеләренең һәм башкаларын дигәндәй.
Дөрес булса, сезнең иҗатыгызның башлангыч чорында сезгә ничектер менә сезне канатландырып торган, сезне дәртләндереп торган профессиональ, классик композиторларыбыз да хәтта булган. Мәсәлән, Фасил Әхмәтов әйтәләр, Мирсәет Яруллин әйтәләр. Әйтегез әле, менә бу олуг дип әйтик инде, шәхесләр белән, ул композиторлар белән сезнең нинди очрашу булды һәм ничек сез алар белән тормыш сукмагында менә мин бит инде авылда туып үскәч, музыкальный теге ноталар белмидер. Мин монда, мәсәлән, шушы үзебезнең СПТО дип әйтәләр, КПТО миндә 6нчы КПТОда мин шушында укырга кергәч, укып бетереп, ни өчен анда кирдем, чөнки анда вокальный инструментальный ансамбль бар иде. Шуны күреп, мин шунда укырга кирдем, шуңа кызыгып. Шуны укып бетергәч, мин тыңлады Фасил абый белән Мирсәет Яруллин. Алар тыңлап, үзенең җырлаган җырларын, язган җырларын инде гитара белән җырлап күрсәтеп, алар музыкальный училищега аларга тәкъдим ясадылар һәм инде параллель рәвештә мин консерваториягә композицияга йөри башладым, Трубин Борис Николаевичка. Һәм инде мин музыкальный училищеда инде ноталарны өйрәнеп, параллельно шушы композицияга йөри башладым. Ләкин кызганычка каршы консерваторияда аны бетерергә насип булмады. Ничектер инде шушы тормыш үзенә алып кирип китте. Мин музыкальный училищене бетердем, ноталарны өйрәндем. Но инде, мәсәлән, без инде укырга кергәндә бу инде яз көн иде. Күзгә килгәндә инде мин инде нотаны беләдерим. Стимул булганда тиз өйрәнәсең. Чөнки мин җәй көне шушы ноталарны үзлегемнән өйрәнеп, музыкальный училищега килгәндә инде мин беренче курска ноталар беләдерим. Менә сез әйттегез, тормыш үзе бетереп алды, консерваторияны тәмамларга мөмкинлек булмады инде. Менә бу музыка юнәлешендә югары белемгә омтылу дип әйтик инде. Һәм сезнең бит инде икенче белемегез юридик белем, югары белем. Ни өчен юридик якка сез авышып киттегез? Чөнки ул вакытта бит кооперативлар ешкан вакыт, аны законнарын белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Ул вакытта беренче адымнар беркем бер нәрсә белми, бөтен кеше бөтен нәрсәдән курка, ул бигрәк тә Совет дәүләтенә инде ул бик зур. Элек аның өчен өтөрмәгә утырталар иде. Бер ел элек кенә хәзер син инде бизнесмен, син инде хәзер чөнки хәтта бит концерт куеп йөргән өчен дә өтөрмәгә утырту очраклары булды. Халыкка концерт куялар. Бу инде левый концерт дип теге нигә шуңа күрә менә бу законнарны белү, өйрәнү өчен миңа кирәк иде. Чөнки мин менә беренчеләрдә булып шушы кооперативларны ачып җибәрдек инде. Татар җыры театр студиясе дип аталадыр ул. Ул вакытта ул көнетенә отчетларын биреп, ниләрен биреп, аның ниләр күп булды инде. Үкенеч булмадымы? Ни өчен менә шушы музыка юнәлеше буенча югары белемне алып бетермәдем микән дигән? Юктыр дип әйтмим инде. Чөнки менә безнең бүгенге көндә бит эстрадага менә шу белем җитми дә. Чөнки безнең бик күп кенә халык артистлары да нота белмиләр. Нота белмәгәч, ул инде теге алар начар җырлый дип әйтмим, алар әйбәт тә җырлыйлар. Ләкин алар нотада белсәләр, алар музыкальный якта грамотлар булса, алар тагын да үтемлерәк, тагын да югарырак дәрәҗәдә булырлар иде. Ул безнең эстрадага җитеп бетми инде, бик нык. Безнең бармак белән генә санарлык, үзебезнең мәсәлән музыкантларыбыз һәм артистларыбыз, хәтта музыкантлар аранжировка ясый торган музыкантларыбыз да нота белмиләр. Нота китергән чиракта мин белмим нотаны. Колак белән генә шайтырып кенә язган ди. Ләкин алып язганда бик күп кенә законнары бузыла җырның. Аның бит үзенең законнары бар, шулай теге музыканың үз законнары бар дигәндә. Әлбәттә. Шуңа күрә менә ул әйбер җитеп бетми. Безнең ягъни гомумән белем дәрәҗәсе дип белем дәрәҗәсе түбәнрәк. Моннан 20 еллар чамасы элек сез әйткән булгансыз, мин үземне артист дип санамыйм. Дөрес. Бүген сез үзегезне кем дип саныйсыз? Мин шулай бүген үземне артист дип теге зур дәрәҗәдә элек менә ничек аңлашылган, ул безнең Әлфия апалар вакытындагы кебек артист дип мин үземне атамыйм. Мин
менә эшлеклек ничек дип әйтәләр, хезмәт итәм халкыма. Сәнгать юнәлешендәге эшчәнлек. Эшчәнлек, менә бик дөрес әйттең, яңа профессия. Сәнгать юнәлешендәге эшчәнлек. Рөстәм әфәнде, ни өчен сезнең менә бу гастрольләр биографиясе дип әйтик, гастрольләр тормышы, алар кыска гомерле дисәм инде дөрес булмас инде. Ул сез инде сәхнәне ташламадыгыз барбыр. Ә менә бу гастрольләр туры дип әйтик, алар менә үз вакытлыгына булып калды һәм дәвамлы булмады. Без дәвамлы булмады. Без вакытында йөрдек. Мәсәлән, шундый Красноярск якларында, крайларында, хәтта шундый авылларда буларга туры килде. Гомерендә беренче мәртәбә алар Казан кешесен күрәләр. Гомерендә беренче мәртәбә татар артистын күрәләр. Алар хәтта җир читендә яшәгән кебек, менә монда татар авыллары, анда инде кеше аягы басмаган тайгы орманнар. Алар аны куганнар, кайберләр үзләре китеп урнашканнар, һәм иң мөһиме, алар татарча сөйләшәләр. Үзара. Алар меңәр, әллә ничә мең километрларда яшиләр, ул вакытта бит әле интернет юк, бер нәрсә юк, алар телевизор карый алмыйлар, бер нәрсә күрә алмыйлар, ләкин аларның үз телләре, үз мөхитләре сакланып калган. Һәм инде вакуумда яшәгән, вакуумда яшәгән, беркемгә теге ничек дип әйтим, үзләренчә яшәгәннәр инде. Һәм телләрен саклап калганнар иде ул вакытта. Шуңа күрә менә ул һаман да күңелдә хәтердә. Бараба татарлары, Барабинский татары, әллә кемнәр, авыллар, анда кайбер авыллар сазлык эчендә, алар җылга 2 генә мәртәбә нигә чыгып керәләр дигәндә, дөньяга чыгып керәләр, зур дөньяга. Менә шундый шартларда да яшәгәннәр яшиләр, һәм үз телләрен онытмаганнар. Безгә, мәсәлән, безнең бит нәһә шундый мөмкинчелекләребез бар. Ләкин ата-ана кирәкми ул, татарча кемгә кирәк ул дип, ләкин галимнәр бит инде мәсәлән исбатладылар, кеше күбрәк тел белгән сайын аның зихене арта. Мәсәлән, татарча, русча белүдә бернинди зыян да юк. Ул киресенчә файда гына. Шуңа күрә менә ул ничек ата-аналарга тагын бер кат әйтәсе килә инде, балаларны мәхрүм итмәгез, анасыңалар әле үскәч, кайберәүләр менә андый чыраклар бик күп булды. Мәсәлән, шушы үзгәртүләрдә әти-әни өйрәтмәгән бит, өйрәтмәгән бит. Чөнки сөйләшәсе килә, белми. Хәтта әти-әнисенә үпкәләп йөргән чыраклар. Мәсәлән, кем әйтмешти, шул бер әти-әни кала инде аннары гаепләре. Шулай бит. Гаепләре бер әти, мин андый чыракта әйтәм инде, син әти-әни гаепләмә инде, аны барыбер. Менә хәзердә соң түгел, әле китап алдың, нине алдың, мәсәлән, өйрәнергә була теләге булган кешегә. Шуңа күрә ул тел кешенең зихенен арттыра һәм аның абруен гына күтәрә. Шулай да менә бу гастрольләрнең кыска гомерле булуы нәрсәгә кайтып кала барбыр? Кайтып кала, арыттым ул, туйдырдым, әллә сез инде башка эшчәнлек күбрәк җәлеп итә башладымы? Башка эшчәнлектә күбрәк җәлеп иткәндер инде. Анасын безнең бит инде Ислам Сафин, композитор, безнең музыка руководитель, ул консерватория бетергән, зур музыкант, симфонияләре дә бар аның язган, шундый дәрәҗәдәге музыка буенча менә ул ансамбльнең музыкасын җитәкләгән кеше буларак ул Себергә китте яшәргә гомумән. Безнең бит инде шундый замана иде. Себердән монда кайталар. Ул киресенчә Казанны ташлап Себергә китте. Әле хәзердә шунда яшәп яталар. Менә аның китүе дә зур этәргеч булгандыр шушы ансамбльнең таралуына. Шуңа күрә менә төрле бер-берсенә электр, бер-берсенә ялганып, менә шундый ничек бар шулай инде. Аңлавымча, сез менә үзегез өчен үзегезне яхшы мәгънәсендә бер кайчанда сата алмагансыз. Яхшы мәгънәдә. Башкалар өчен сорау, башкаларны менә күтәрү, башкаларга сәхнәдә урын бирү сезгә күпкә җиңелрәк. Ул рәхәт бит ул. Ничек инде үзең өчен сорап, мин аңа күз алдына китерәм дип әйтәм инде. Анасы инде кешегә ярдәм иткәч, ничектер әле ул дәвамлы да булса дигәндә күңелгә рәхәт, җанга тыныч, ничектер шундый мин аннан ниндидер ни аладыр идем. Рәхәтлек. Хәзердә әле менә кемгәдер ярдәм итәм икән, мин үземә ничектер шундый. Бу бик авыр хезмәт, Рөстәм әфәнде. Авыр хезмәт, әле аның нидә юк бит. Аның бит әҗере юк бит. Әҗере юк. Аның әле сине сүгеп, әле сине нитеп тә китәргә мөмкиннәр, чөнки
әз ярдәм итте, әз бирде дип тә әйтергә мөмкиндер. Акча бирсәң дә күбрәк тә биргә буладыр, яни нишләп алай гына бирде. Шуңа күрә ярдәм итүләрдә алар инде син нәрсә жазасың дип әйткән кешеләр дә булды. Анасын яңадан алар кайтып гафу да үтенде, төрлесе булды инде. Сез бит инде менә шушы кооперативлар чорыннан үзегезгә эшләгән кеше, бу икътисад дөньясын беләсез. Нәрсә сезне итәрә менә ярдәм итәргә? Сез инде үзегез дә белеп торасыз, аннан әҗерен көтмисез. Рәхәтлек кенә бирүме, ул милләт. Беренчедән мәсәлән кемдер килеп ярдәм сорый икән, мин аңа каршы килә алмыйм. Юк дип әйтә алмыйм. Менә ул юк дип әйтә алмыйм. Юк дип әйтә алмыйм. Менә кай вакытта юк дип әйтә, белергә дә кирәк ди. Белергә кирәк, ул турда шулай китаплар бик күп. Теге юк дип әйтергә өйрән дип. Шуңа күрә менә юк дип әйтергә бик авыр. Бик авыр. Қолдан, әгәр дә минем қолдан нәрсәдер килә икән, ярдәм итә алам икән, мин аны юк дип әйтә алмыйм инде. Иҗат кешеләрендә көнчелек булырга тиеш, мәсәлән, миндә ул юк. Бездә бит әле көнчелекне акка да, карага да бүләләр. Менә сез ничек уйлыйсыз? Көнчелекнең агы, карасы бармы аның, булса аны аермасы нәрсәдә? Мин ничек дип әйтәм, көнчелек булырга тиеш дип, менә син тагын да тырышырак эшләр өчен ул. Стимул бирер өчен. Стимул бирер өчен. Мәсәлән, син беренче булырга хыялламасаң, ул инде застой, ул инде торгынлыкка кайтып каладыр дип уйлыйм инде. Менә хәзер уйлавымча буенча да, чөнки ничектер барыбер ярыш, мәсәлән, спортта да бар бит инде ул, сәнгатьтә дә бар. Ну сәнгатьтә инде ул бик бик авыр тигезләүгә, чөнки бар шундый артистлар искиткеч, ләкин алар күләгәдә кала. Теге бүтән җырлый да белмәскә мөмкин, оннан бер тавышы да юк аның, мәсәлән, әйме. Ләкин ул халыкның яраткан җырчысы. Монда инде төрле яктан чапкара кирәк. Һәм инде, мәсәлән, шулай попса дибез инде, попсаның үз тамашачысы бар. Рокның үз тамашачысы бар. Ләкин алар әзрәк. Мәсәлән, опера, балет театрларының тамашачысы тагын да юқарак. Менә масса шулай. Опера, балет театры югары сәнгатьне аңлаучылар шулай гына дигән. Ләкин бу масса булмый торып, аның масса арта алмый. Ул бер каяда куелмый, ул буларга тиеш инде ул. Мәсәлән, кайберәүләр әйтәләр, теге этидә битедә җыр яза, этидә битедә шигырь яза дип, сөенергә кирәк бит инде аның өчен. Сөенергә кирәк. Чөнки ул яза икән, әле татар теле яши дигән сүз. Мәсәлән, кайбер бүтән милләтләрдә инде хәзер җыр язарга, шигырь язарга кешесе юк. Кешесе дә юк. Менә ул чагында инде алай дип әйтмәсәк. Чөнки спортта да бер спортсмен чыгар өчен меңләгән бала шөгыльләнә. Сәнгатьтә дә, мәсәлән, бер әйбәт тавышлы, әйбәт шундый җырчы чыксын өчен бик күп кешеләр шушы сәнгатьтә җырлап, барлап, сайланыш рәвешендә ул калырга тиеш. Ләкин кайберләр төшеп кала, әзрәк менә шушы ни кирәктер? Үҗәтлек дип әйтәм. Үҗәтлек кенә дә һәм тагын бер профессия вәкиленең ярдәме дип әйтик инде бу очракта. Менә сез әйттегез бит, кемдер күләгәдә кала, кемдер үзенең теге тырышлыгы, үҗәтлеге белән үстен чыга. Күләгәдә калган талантларны күтәрүче, без инде әйтәбез, продюсер. Менә шушы продюсерлар турында сез узган гасыр азагында ук әйткән булгансыз. Бездә продюсерлар юк, бәлки читтән чакыртып китерергә кирәк. Әле ул узган гасыр азагында продюсер дигән сүзнең хәрефендә безнең тамашачылар белми иде. Бүген инде күпмедер дәрәҗәдә ишетеп, аның ниндирәк кеше икәнен тасвирлый. Менә бу продюсерлар мәктәбе дип әйтик инде. Безнең эстрадада, татар эстрадасында ул бүген ни дәрәҗәдә? Юк дәрәҗәсендә. Аның бигрәк тә гади халык аңламый инде, аның гади халык түгел, артистлар да аңламый. Артистлар аңлый, продюсерны акча бирүче. Акчасын бирде, иганәче, спонсор. Иганәче күбрәк алар фикерендә ул спонсор рәвешендә генә күрәләр алар аны. Менә син акчага гына бир, калган мин үзем эшлим ди. Анасын син мине чыгар, шулай прямо турыдан-туры әйткән кешеләр булды. Син мине чыгар гына, анасын мин үзем эшлим, анасын инде сезнең ярдәм миңа кирәкми дип. Менә тамашачыга аңлатып китик әле, алай булгач, продюсерның роле нидән гыйбарәт? Продюсер бит ул кешенең, мәсәлән, артистның кигән носкиеннан алып, чәченә, күзләренә һәм башка бөтен нәрсәләргә дә карый, халыкка нәрсә кирәк. Менә ул аның юнәлеше, аның бик күп, менә зур күләмдә
артистның бүтін яғын, хәтта семьясында, ғайласында истә тотып, аны, мәселен, ол бір генә шығарыш түгел, әміне аны, ничектер әйтемейді, аны мұны ақыл өсішінде, аны мәктәбінде болдырып, ничектер түрлі яқтан ерден етіп. Яғни оларның образын тудырып шығарып. Образларын тудырып, аны үнде сөйлерсең өзіне 5 сағат вақыт керек дегенде, чөнки продюсер бик көп нәрсе тұра продюсердан, лекен аны көбісі аңна бітірмей. Аңна бітірмей, бізде әлі продюсер мәктәбі жоқ. Продюсер мәктәбі жоқ, продюсерлар бар мысың бізде? Мәне, мәселен, біз сізін айтабыз енді, продюсер деп айтабыз. Олар бармақ біләңгіне санарлық ма бүгін? Бармақ біләңгіне санарлық, әлі ансы да Яртығына бармақты. Яртығына бармақты. Чөнки бізде әлі жерлік туып өтмәген, шуңа күрә әйтәмит, артистлар да аңна бітірмей, тамашачылар да аңна бітірмей. Мәсәлән, Мәскәүдә шундыйрак закон бар, продюсердан җырчы китә икән, үзе ташлап, анда бүтән ишекләр ябыла. Җырчыга. Чөнки продюсерын ташлап китте. Продюсер бит менә ул үзенең күпме көчен кертә. Продюсер, например, мәсәлән, артист җыклаган вакытта да ул җыкламый, ул уйлый, менә иртәгә ничек китереп, аны ничек китереп булай итеп эшләргә, ничек китереп булай итеп эшләргә. Алар аны ул төннәр буе, ягъни ул аның эш коралына әйләнә. Эш коралына әйләнә. Ул аның үзенең гомерен багышлый, күпме көчен куя, күпме акчасын куя, күпме белемен. Ул бит менә үзенең алган белемен шушы артистка бирә дигән сүз. Шуңа күрә бездә инде ул ничектер гади формадагы менә шул акчаны бирдең, раскрутка бирдең, чыкты. Беренче тапкыр чыкты, күренде. 2 мәртәбә күренсә, ул йолдыз була инде. Аннан соң мин үзем киттем. Анасы үзең китте. Шуңа күрә инде нәрсә эшләдең син, нәрсә эшләде ул, бер нәрсә эшләмәде, анасы судлар, ниләр, мәсәлән. Бәлки шуңадыр да бу башлангыч чорында безнең менә шушы мәктәпне, шушының тәртипләрен аңлап бетермәү аркасында продюсерлар белән җырчылар арасында ниндидер менә шундый аңлашым башынлыклар. Шуннан чыгып торганлыкта чорына кирип китәләр. Бик сирәк кенә артист эшләп китә ала. Шулай бирләрдән соң, мәсәлән, кайберләр аның шунда туктап кала, яңадан түбән аска тәгәри башлый инде. Мәсәлән, артист битендә ул күбрәк җырларга тиеш. Кайбер артистлар безнең үзе чыгып билет сата, үзе чыгып отчетын ясый, мәсәлән, үзе чыгып бөтенесен эшли дигәндә, аңа җырларга, җыр турында уйларга вакыты да калмый. Һәм инде ул көннән-көн артка стрий дигән сүз үзен. Әгәр дә инде ул җыр турында гына, сәнгать турында гына шушы продюсерның сүзләрен тыңлап, аның белән киңәшләшеп эшләгән чиракта ул күпкә отышлырак. Күптән түгел Миңгол абый Галиев, шулай ук җыр буенча педагог, шундай аның бер фикере булды. Мин җырларга теләге булган, теләсәк кемне бер ел эчендә җырларга өйрәтәм. Ягъни кулагына аю баскан кешедә җырлата алам дигән шундый бер фикере булды. Сезнең нәмә студиягызда яшьләр килә, җырларга теләге булган кешеләр килә торгандыр. Гомумән теләсәк кемне җырларга өйрәтеп буламы, ул юкмы? Ул күпмедер дәрәҗәдә була инде, ләкин аның планкасы бар инде җегетләр. Чөнки кайберләр менә ничек кенә җырласын, нинди генә продюсерлар, нинди генә акчалар түкмә, юк инде. Шуңа күрә вакытында белеп, вакытында китү, үзең өчен җырлап йөрү шулай файдалы, ул бит сәламәтлеккә дә файдалы. Син җырлый беләсеңме, юкмы, ләкин җырлау менә тамашачыларга әйтергә кирәк, җырлау сәламәтлеккә бик файдалы. Ул үпкәләрне чистарта, ул мускулларны ныгыта, аның менә укып карасыннар, аның сәламәтлеккә файдасы бик зур. Син хәтта үзең өчен генә җырласаң да, кухняда җырлап йөрсәң дә, бик әйбәт ул. Шуңа күрә җырлаудан туктамагыз, һәр вакыт җырлагыз, кайда гына булсагыз да. Рөстәм әфәнде, әйтегез әле, сез балачакта нинди мультфильмнар карарга ярата идегез? Балачакта инде безнең сайланыш шул кадәр зур түгел иде. Бөтенебез шул бер мультфильмнарны карап үстек, совет мультфильмнарын, ул "Ну погодилар", теге һәм башкалар дигәндәй. Алар бит әзиге. Без инде аларны көтеп, сагынып, шул кадәр теге бирелеп дип әйтәм инде. Ләкин менә шул вакытта да мине уйлар бар, ни өчен безнең татарча мультфильмнар юкса, нишләп татарча күрсәтмиләр соң? Менә мин чираттагы соравым менә шуңа барып тоташадыр. Сезнең мультфильмнарны, чит телдәге мультфильмнарны татарчага тавышландыру, татарчага тәрҗемә итү идеясы кайчан ничек барлыкка килде дә, моның башлангычында нәрсә ята? Моның башлангычында менә шушы сезнең балачактан килгән хыял
ятамы, матди кызыксыну ятамы нәрсә бу? Ул да этергеч булгандыр. Иң беренче башлаганда безнең бер нинди матди кызыксынулар юк иде. Чөнки татарча юк. Без союз мультфильмнарын алып, аларын тәрҗемә ясап карадык та, безгә бик ошады. Һәм инде ул бигрәк тә балаларга, ниләргә, беләсең, без хәтта бит теге Дядя Федорлар ниләрне үзебезчә татарчага әйләндереп, шуңа күрә һәм без шулай итеп эзләнеп, Мәскәүгә чыгып, аның хуҗаларын табып, алар белән сөйләшеп, ул вакытта әле җиңелрәк тә иде. Алар безгә аны хәтта бушка бирделәр. Чөнки ул бит инде хөкүмәт акчасына ясалган, совет заманында ясалган әйбер иде. Бушка килгән алар. Бушка килгән. Ләкин тора-бара аны приватизировали. Тәңкәләштерделәр. Менә хәзер чыгып карыйсың, хәзер инде безнең хәтта тәрҗемә ясалган мультфильмнарны да интернетка куярга ярамый. Авторлык хукуклары алар аны каян алгандыр, чөнки анда аларның бернинди авторлык хукуклары юк, ул совет заманынан калган. Шушук без түләгән акчадан эшләнгән мультфильмнар. Алар аны bütün Россиягә, bütün республикаларга бушка биргә тиешләр иде инде. Ул вакытта шундый сүзләр бар адыр. Шунасын без шушы мультфильмнарны тәрҗемә ясап, яңадан без шушы мәгариф министрлыгы белән сөйләшеп, аларга күрсәтеп тәрҗемә ясаган инде, алар бик хуплап каршы алдылар. Менә аларга бик зур рәхмәт. Чөнки алар хөкүмәт дәрәҗәсендә без инде аны шушы мультфильмнарны тәрҗемә ясый башладык. Хөкүмәт дәрәҗәсендә. Сезгә бу мультфильмнарны тавышландыруда кем булса да барыбырмы? Әллә инде беренче чиратта сезнең өчен танылган актерлар, артистларның тавышлары мөһимме? Безнең өчен иң беренче чиратта сыйфат. Biz шул кадәр геройларны, унар кешене чакырабыз, мәсәлән, чакырабыз геройга һәм яздырып карыйбыз. Монсы бармый, тембр ошамый. Яки бик күп очракта теге дөрес әйтелеш юк, дөрес әйтмиләр, хәтта укып бетергән артистларыбыз да, укып бетергән дикция дөрес түгел, басымнар дөрес түгел. Без аларга менә бик зур игътибар ясыйбыз, чөнки соңгы вакытта радио һәм телевидениеләрдә дөрес сөйләмәү модасы кіріп кетті деп әйтем микән, кызганычка каршы, хәтта ул алып баручыларда да бик күп хаталар, басымнар дөрес түгел, сүзнең әйтелешләре дөрес түгел. Без мультфильмнардан үзебездә менә иң беренче чират безнең сыйфат. Менә шушы сыйфат күпме генә. Ягъни сезгә ул йолдызлы кешеме, танылган кешеме, әллә гади кешеме барыбер? Барыбер. Йолдызлы кешеләр дип әйтик, атаклы шәхесләр, актерларның аларның сорау ихтыяҗлары да зурактыр бәлкем. Ихтыяҗлардан да түгел, ихтыяҗларын алар шулай аңлыйлар, мультфильм бу балалар өчен дип, алай бик каты икән булмады. Ләкин менә тагын әйтәсе килә, ул мультфильмнарны менә без инде анысы чит ил мультфильмнарын тәрҗемә ясый башладык, аларның продюсерлары Смешарики мәсәлән, шул Фиксики, аларның продюсерлары Америкада яши, гомумән англичаннар. Хәтта безнең яздырга менә профессионалның ние шундый, без яздырган тавышлар шуңа күрсәтеп, ул сайлап җибәрәдер. Ягъни алар раслый тавышлар. Алар раслый, алар татарча без яздырып җибәрәбез. Шушының менә бу дип, шушы тавышны алар безгә дә бик кызык булды. Ни өчен аны сайладылар? Аны шулай җинтекләп өйрәндек һәм ниндидер дәрәҗәдә төбенә төштерергә кирәк. Һәрберсенең ниндидер изюминкасын табып, һәрберсенең бар бит шундый. Менә ул аерылып тора. Шуңа күрә, мәсәлән, безнең Фиксикиларда bir герой бар иде, аны безнең менә композитор Айдар Тимербаев чыраштыргаладың, киргәләштереп бирәдер инде. Минем язасы килә ди. Мәйтәм, әйдә яздырып да җибәрәбез сайларлар. Мин дә уйлаган төшеп калар дип. Шушы продюсер Айдар Тимербаевның тавышын сайлап алды. Һәм язганда инде ул мультфильмны язганда дөрестән дә чатнап куйган менә шушы геройга ябыштырган тавыш. Шул кадәр менә аның теге сөйләшү манералары да менә шушы геройга туры килә. Менә шуңа күрә теге продюсерның Америкада яшәүче югары белемле, югары дәрәҗәдәге продюсер икәнне төшендек, чөнки ул бик һәрбер әйбернең төбенә төшеп, җинтекләп, карап, тыңлап, бөтен салай түгел. Кайберләренә яздырыгыз, ничек тә ярый. Менә алар бөтенләй икенче тәртип аларды. Иҗат кешесе бай була алмый. Мин инде иҗат кешеләре арасында байлар юк дип әйтә алмыйм. Андыйлар да бар. Менә байлык иҗат кешесе өчен сезнең өчен ул нинди төшенчә ул? Иҗат кешесе күпме генә тырышса да инде
Ул, мәсәлән, барабар теге миллиардер була алмый инде. Ләкин күпмедер дәрәҗәдә менә хәзерге чагыштырганда анасын бөтен нәрсә чагыштыруга кала. Кем белән чагыштырасың бит? Мәсәлән, ул гади авылдагы эшләүче трактористка караганда, мәсәлән, бик байдыр. Ләкин бүтән өлкәдәге бүтән профессия белән чагыштырганда инде ул түбән дәрәҗәдә. Шуңа күрә анасын бит иҗат кешесенә ул акчага табына икән, аның иҗаты туктый башлый анасы. Ләкин акчасыз да булмый. Акчасыз да булмый, чөнки аның бик күп чыгымнары зур. Мәсәлән, дөрестендә, мәсәлән, шушы җырчының акчасы була икән, мәсәлән, күбәйтеп әйме, ул, мәсәлән, аранжировканы шулай итеп, теге, мәсәлән, Казакъстанда яки Европага барып яздырыр иде. Мөмкинлекләре күбрәк булыр иде. Ләкин әле күбесенә кайчакта спонсорлар ярдәм итә, ул акчасына барып мебель ала, хрусталь ала дип әйтәм инде. Ләкин иҗатына тыкмый. Ул аны иҗатына тыксын дип бирә. Алар аны аңлап бетермәй. Ул иҗатына тыкса, ул әйберләр яңадан күбәйтеп аңа үзенә дә кайтырый. Яңадан әйләнеп. Инде әйткәнебезчә, сез менә кооперативлар чорыннан үзегезгә үзегез эшләгән кеше, әйтегез әле, сезгә дәүләт структураларында эшләргә тәкъдим ясап карамадылармы? Һәм сез үзегезне дәүләт структурасында эшли алган булыр идем дип күз алдына китерәсезме? Юк, Аллам сакласын. Чөнки шулай ук мин теге дәүләт структураларында андагы шундый бюрократия, анда эчке каршылыклар һәм гайбәтләр һәм башкалар анда шул кадәр күп килеп сөйлиләр бит, кайберләр менә шундый организацияләр эшләгәннәр. Шуңа күрә мин менә гомер буе мине кайчакта әйтеп куям инде, мәсәлән, минем отпускка да чыкканым юк, үзем отпускка биргәнем юк. Чөнки эшләгәнем дә юк, тиктә торганым юк. Менә моннан бер 15-20 еллар чамасы элек аудиокассеталар, видеокассеталар бик популяр иде. Олар инде җырчылар өчен берникадәр үзләрен тамашачылар алдында тагын да таныттыру, популярлаштыру өчен эшләнсә, икенче яктан матди ягы да бар иде. Инде беренче альбомым чыкты, икенче альбомым чыкты дип менә шундый аның сүзләре дә бар иде, концертларда да әйтү, компакт дисклар аннан соң чыкты. Бүгенге көндә менә бу продукциягә дөресен әйткәндә ихтыяҗ кимеп бара. Менә бу бушлык әлдә шулай каламы ул, әллә аны нәрсә тудыра? Бушлык юк. Беренчедән менә без инде хәзер флешкалар чыгара башладык. Гади генә флешка түгел. Инде аны упаковать итеп, төрле исемнәрен язып, шулай итеп чыгарабыз. Ләкин менә хәзер яңа күтәрелеш башлана. Мәсәлән, шулай менә Мәскәүдә белән сөйләшеп торабыз. Мәскәүдә яңадан компакт дисклар чыгару активлашты ди. Чөнки ул бит инде презентационный. Ул анда язылган, анда фотолар бар. Флешка инде ул беренче дә күрми, беренче нитми бар. Күпме генә ниләр булса, мәсәлән, картон җыртып аттылар, флешкасы калды. Ничектер менә янасын бик популяр хәзер грамм пластинкалар. Яңадан кайта башлады. Без аны инде шулай эшли башладык. Ул өлкәдә инде грамм пластинкаларда чыгару исәптә бар. Компакт дисклар, грамм пластинкалар яңадан әйләнеп кайта, яңадан, ләкин ул элекке дәрәҗәдә булмый. Ул презентационный кешенең, артистның ниндидер бер эшләгән эшчәнлегенә нокта кую дип әйтим инде. Ничә елларга, мәсәлән, менә 13 җыр эшләнде менә алар дигән формада. Милләтне бары тик мәдәният кенә саклап калачак дигән фикерегез бар. Ни өчен андый фикер? Чөнки нәрсә дип әйтим, мәдәният бит инде бүгенге көндә үзегез әйтмешли, менә шулай матди һәр вакытта чыгымнар зур кирәк. Ул инде бер вакытта да бай булмады. Хәерче дип әйтсәң инде бик арттырып әйтү булыр. Хәерче мәдәният белән милләтне саклап калып буламы? Мәдәният бетсә, ул бит инде бөтен нәрсә бетте дигән сүз. Милләт үзенең йөзен югалта. Милләтнең йөзе югала. Шуңа күрә мәдәният, Аллаһка шөкер, бездә ул бар. Татарстанда ул бетү дәрәҗәсендә түгел. Мәсәлән, хәзердә бит Россиядә ике генә милләт концертлар куып йөри ала. Шулай бит. Анда мәсәлән шул урысча булса һәм татарлар бөтен Россия буйлап, Россиянең нинди генә шәһәренә барма, барыбер татарны җыеп концерт куярга була. Мәдәният безнең милләтне саклап калуда, менә бу җырлар, эстрада безнең барыбер бик роль бик зур.
Чөнки менә ул битендә шигырь язулар, композиторлар, җыр язулар безнең хәзер шул кадәр массовый ул, ул яңа шул кадәр күтәрелде. Шуңа башта әйтеп киттек бит инде сүгәләр дип сүкмәсеннәр, алар күбрәк булсын, бөтен кеше җыр язсын, шигырь язсын, шигырь язса шигырь укый дигән сүз. Шигырь укыгач инде ул телен белә дигән сүз. Шуңа күрә умыртка баганасы сынса, милләттә бетәргә мөмкин инде. Менә милләт турында сез шундый эшкерсез сөйлисез. Аны бик күп кеше сәнгать юнәлешендә җырчылар, композиторлар арасында олай ук бәлким тирәнтен керми дә торгандыр. Сезнең менә эшчәнлек белән дә юнәлеш белән бәйләнгән, менә әле күрәм өстәлдә үз җиремдә үз телем дигән басма китап. Менә мондый эчтәлектәге китапларны нәшер итүгә нәрсә этәргеч бирде һәм милләтнең киләчәге өчен сездә нинди борчулык хисләре бар? Бу менә бу китап безнең җан исәбе алу уңаеннан эшләнә башлады ул. Бу коммерческий түгел. Бу үзебезнең теләк белән, үзебезнең акчага эшләнгән китап. Һәм менә бу китапны күбрәк итеп тарату хисе дә бар. Бу 10 000 тираж белән басылды. Бүгенге көндә ул бик зур тираж. Шуңа күрә менә үз җирендә үз теле, монда ничек итеп телне һәм милләтне саклап бару, монда шушының кагыйдәләр язылган. Монда безнең Хәсән Туфаннардан, Туфан Миңнуллинлардан, Аяз Гыйлаҗевлардан, Айдар Халим, монда кемнәргә монда безнең милләтнең теге каймагы дип әйтәләр, милләтнең асылы, бөтен милләтнең монда шагыйрьләре бездә бар. Аларның ачынып язган шигырьләре дә бар. Ачынып язган теләкләре монда кемнәргә юк. Җан исәп дип әйттек, әйеме? Сезнең фикерегез, бүген татар милләте нәрсә турында уйланырга тиеш? Милләтнең бит менә аның йөзе шушы мәдәнияте булса, шуның белән генә аерыла ул бүтән милләтләре. Һәрберсенең үзенең мәдәнияте, үзенең теле, үзенең йөзе дигәндәй. Шуңа күрә biz әле һаман уйланырга тиеш. Безнең үзебезнең дәүләтебез булган. Алар аны онытмаска тиеш. Дәүләте булган халык, без дәүләте булган халык. Шуңа күрә алар аның балалар, оныклар һәр вакыт исендә тотарга тиешләр. Безнең үзебезнең дәүләтебез булган, үзебезнең җиребез булган, үзебезнең телебез булган. Һәм шуларны онытмыйча, без җан исәп вакытларында бөтен күршеләрне, агай-энеләрне үгетләргә тиеш, дөрес итеп язылырга тиеш. Дөрес итеп язарга тиешләр, үзләренең милләтләр турында, һәм инде милләт сагында торырга тиешләр дип уйлыйм. Менә иҗат сәнгать коллективларында бүген еш кына шундый күренешкә тап буласың. Сәхнә артында еш кына русча аралашалар бер-берсе белән. Шул ук татар артистлары дигәндә, име шул ук куелышлар вакытында режиссерлар белән артистлар арасында эшлеклек сөйләшүләр рус телендә кирип китә. Менә сез бу күренешләргә ничек бәя бирәсез? Алар бит инде без әйтәбез, менә алар безнең милләтебезнең йөзе, алар менә сәхнәдән югары мәдәният культура җиткерәләр. Шул вакытта аралашу русча, бу үзенә күрә бер заманның ширеме бу? Biz ничек арына алабыз без аннан? Ул турда без сөйләшкән дә бар, бик авыр тема. Беренчедә менә безнең хәтта мондый эстрада артистлары түгел, хәтта театр артистлары чыгып татарча сөйли, сәхнә артында бөтенесе русча сөйләшә. Бөтенесе хәтта менә шу элеккеге артистларыбыз гына безнең саф татарча матур итеп сөйләшәләр, ә менә яшьләребез аны шушы театрда эшләгән кешеләр үзләре әйтәләр. Үзләре әйтәләр. Рөстәм ди, менә сәхнә артына чыгалар ди, русча сөйләшә, сәхнәгә чыга. Алар хәтта минемчә сәхнәгә чыгып үзләре нәрсә сөйләгән дә белмәй инде. Ул аны җаны аша, йөрәге аша үткәрми икән, ул сүзләрне җатлап кына сөйли икән, ул ничектер шандырмый минемчә. Герой буларак та, ул театрда да ул шандырып итеп сөйли алмый, чөнки ул аны йөрәге аша үткәрә алмый. Ул русча уйлый. Чөнки ул фикер йөртү русча. Чөнки ул рус телендә белем алган. Күбрәк хәзер ие. Шуңа күрә ул бик зур проблема. Проблема. Дөм акыллы кеше төнлә шигырь дә, җыр да язмас. Дөм акыллы кеше һәр вакытта эшкә барыр, эштән кайтыр, йокларга ятыр, йокыдан торыр. Бу сезнең әйткән сүзләрегез? Менә сез үзегезне кайсы категориягә кертәсез? Бүген иҗат дәвам итәмесез? Төнлә дә шигырь, җыр тудырасызмы? Җырлар бик сирәк,
ничек дип әйтим, менә шундый дуслар, кемнәр, ничектер бик каты инде язмый хәл юк дигән формада булса гына, менә кайбер җырлар бар, шигырьләр бар, җырлар бар, ләкин аларны чыгарып булмый. Бүгенге көндә, чөнки ул безнең цензурага туры килеп бетми. Бу социаль җырлар дип әйтик. Социаль җырлар булар, алар хәзерге вакытта чыгарга ярамый, алар үз вакытын көтә инде. Рөстәм әфәнде, сезнең менә иҗатта зур уңышлар телибез. Киләчәктә әле безнең тамашачылар Рөстәм Сәрвәровның яңадан яңа җырларын аларга ишетергә насип булсын. Сезнең сәхнәдән күрергә насип булсын. Рәхмәт. Сезнең менә шушы милләткә хезмәт итү юнәлешендә бары тик сәламәтлек һәм уңышлар телибез. Безнең очрашуыбыз әле киләчәктә тагын булыр, Алла бирсә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт зур.